Она... Хочется поговорить о ней как о человеке, не как о специалисте, а человек. Она была особой. Я, наверное, помню все наши встречи. После каждой встречи от нее, после нашей встречи, оставалось очень теплое впечатление, очень теплое состояние. С ней было очень приятно поговорить. Я очень много узнал от нее, знал ее и 10, и 20 лет, и 30 лет назад был знаком. Берләштек. Әлбәттә, мин аны белә идем. Ләкин менә бер максатка үзеңне багышлап, шушындый кешеләр белән, шәхесләр белән берләшү, ул 90 елларның бик күркәм күренеше булды. 2 дистәдән артык энтузиастлар бергә берләшеп, без Казан милли мәдәният үзәген булдырдык. Һәм менә шуннан үсеп чыккан коллектив, ул инде 300дән артык кешене берләштергән зур коллективка әйләнде. Розалина Гумеровна шушы коллективның идея җитәкчесе булып үзен күрсәтте. Мин аны үзебезгә чакырганда белә идем. Олы кайгы кичерә. Татар милләте үзенең талантлы, акыллы, чибәр милләтпәрвәр кызын югалтты. Ул дары фәнәдин, дары бакая рихләт булды, ягъни бу дөнья йортыннан мәңгелек йортына күчеп китте. Розалина ханым беренче чиратта ул үзенең милләтен сөюче, аның тарихын, аның мирасын өйрәнүче һәм аны киләчәккә җиткерүче зур шәхес иде. Аның менә бу Казандагы 80-нче яхшы татар мәктәбендә укуы, аннары университетта безнең чын көчле вакытында анда белем алуы һәм аның табигый таланты менә шушындый зур сәнгать белгечен барлыкка китерде. Шигърияте Татарстан мәдәнияте авыр югалту кичерә. Без барыбыз аңлыйбыз, кемнең фани дөньяны ташлап бакыйлыкка күчүен. Дөнья шундый инде ул, тугансың икән, димәк, тугач үлемгә хөкем ителәсең. Һәрберебезгә китәсе. Розалина ханым кебек шәхесләрнең китүе, әлбәттә, безнең күңелдә инде бер бушлык тудыра. Ул әле бер атна элек кенә язучылар берлегенә килгән иде. Китапларын алып килде, шигырь китапларын. Әлбәттә, мин ул шигырь китаплары белән таныш идем электән. Ул инде яңа гына чыккан китаплар түгел. Аннан соң бер атнадан тагын килергә вәгъдә биреп, шигърият турында сөйләшәсе бара дип, шатлашып кайтышкан идек. Байтак еллар элек миңа аның белән Васильево шифаханәсендә бергә булырга туры килде. Бер-ике сәгать сәйрәнгә чыгып сөйләшеп йөри иде. Бу бик гаҗәеп, менә сүз остасы иде. Ул инде сөйли башласа, сәгатьләр буе татар сәнгате, татар мәдәнияте турында гына түгел, ул инде бик гашыйк иде фарсы мәдәниятенә, Үзәк Азия мәдәниятенә. Һәм шулар турында миңа ул шактый озак лекцияләр укыды. Шул җәһәттән мин үземне, әлбәттә, күпмедер дәрәҗәдә аның шәкерте дип тә саныйм.